Мен жыл алдым. Артистлар uyuyun, sağını uyuyun, rəqətini uyuyun, yaratı uyuyun. Xarenda otura kişkine balalarına edeyimler. Balaların kulaklarına naушник takkanlar. Üzerine naушниksız ыңларга маташалар. Бала әнисеннән сорый. Что сказать? А что сказали? Но пластика, көйләр, шундый электронный музыка белән эшләнгән ул. Шундый ниләр, костюмнар, гомумән актерларның бер-берсенә мөнәсәбәтләре һәм туфан кебек фикер дистәгендә шул кадәр телгә туры килә. Менә шушы әйберләрне җаулап алдылар залны. Шундый бер атмосфера тулы ки, шуннан соң без утырабыз тәртәбез. Менә бүген килгәндә Юнас Экшпиль артистлар хилафы китерде сүзен. Ул көн үк чыкты. Без менә дигән татарча кият башлыйбыз бу сүзне. Беләсезме шулай? Акмайбыз, һәм җавылыбыз, һәм без балаларга татарча спектакль куябыз. Но мин әйтмим, без русча спектакльне бөтенләй төшереп калдырабыз дип әйтә алмыйм мин моны, чөнки без Әлмәт шартларында яшибез. Анда шәһәр